Dostum, көңелле әлифба дәресен башлыйбыз, һәм бүген безгә кунакка Ц хәрефе килгән. Сәлам, Ц. О, бу хәреф татар сүзләрендә булмаса да бик үзенчәлекле икән. Ул безне циркка чакырам ди. Нәрсәдер күрсәтәм ди. Әйдәле достым, Ц хәрефе белән циркка барабыз. Цирк латин теленнән түгәрәк дигәнне аңлата. Иң беренче тамашалар Римда үткән. Анда ат чабышлары, спорт ярышлары булган. Аны 150 меңнән артык тамашачы карый алган. Шулай ук аерым труппаларда яшәгән. Алар мәйданнарда, базарларда тамаша кылганнар. Монда акробатлар, гимнастлар үз осталыкларын күрсәткәннәр. Фокусларда күрергә мөмкин. Гәле дустым, тагы ниләр бар икән циркта? Кара әле, бу цирк чатыры бугай. Ә менә монда барабаннар. Тиздән тамаша буладыр мөгаен. Монда бик күп чыгышлар була бит. Ә монысы клоун. Сәлам. Әле бөтен дөнья цирк көне дә бар икән. Ә дөньядагы иң танылган цирк ул Дюсалей. Ул кояш циркы дип тәрҗемә ителә. Монда бию, музыка, искитмәле үзенчәлекле дизайн, матурлык һәм иң мөһиме, анда җәнлекләр катнашмый. Әйдә, хәзер җырлап алыйк. Бу хәрефне хәзер язып карыйк. Иң беренче басма хәреф. Сызыклар күп шулаймы? Бер сызыкны аска таба төшерәбез. Ул сызыкка утыргыч ясап куябыз, туры сызабыз. Тагын бер туры сызык төшерәбез һәм кыйрык ясап куябыз. Менә шулай. Ә хәзер язма хәреф әз генә авыш. Бер кичкенә ыргакны башлыйбыз. Аны әз генә түгәрәкләп аска таба төшерәбез. Тагын түгәрәкләп китәбез, өскә менгерәбез. Менгергән сызыктан тагын төшәбез. Карале, игә охшады түгелме? Әмма кыйрыгы бар. Тамчы кебек кыйрык ясап куябыз. Менә шундый кызыклы гына Ц хәрефе килеп чыкты. Афәрин дустым, булдырасың. Бүген бигрәк кызыклы маҗара булды әлееме? Без синең белән циркта булып кайттык. Ц циркуль сүзендә дә бар. Ул сиңа бик матур түгәрәкләр сызырга ярдәм итәр. Ә хәзергә мавыктыргыч дәресебезне тәмамлыйбыз һәм
Көштәнәш карыйбыз. Dostlar selam, keyifler şap mı? Әлбәттә шәп, чөнки без бүген яңа хәреф өйрәнәчәкбез. Uğa qarasam da yo'q, so'lga qarasam da yo'q. Dip ishlab turib birgina harf da ko'rinmaydi. Shavlalarda, urma kuchlarda hatta. Atlar da ko'ralmay, әттәшләр дә кычкырмый. Tanış tartma. Nerseler var iken anda? Neydi tavuşlar idi o? Белмим. Тағы тыңлаймыз. Шәп. Цирктағы клоун түгілейді мүсің ол? Белмим, әйдә тауны күребез. Иде. Мотоцикл шейді түгіл мүсің бұл? Белмим. Нендей харif? Мүсің бұл аңлай алмайым бұталы біттім. Ей, сен буталғыш, мен нәрсә эшлим инде? Әйдә тауны карап китик әле. Мұнсы полиционер иде. Әти, мен бит белдем. Нәрсе білдің? Яңа хәреф. Нендей харif екен аңладың мұны? Әйе, теге сүзләрне яңадан әйт әле. Теге сүзлер. Цирк, мотоцикл, полиционер. Әти, монда бит каты Ц хәрефе бар. Шул мен сизмәгән бенде. Сез мине күрергә әзерме, дуслар? Әйе! Сез чынлап та әзерме? Әйе! Чынлап! Менә ул мин! Сәлам, син кем буласың? Мин Ц хәрефе әлифбадан килдем. Менә син нинди икән? Ц хәрефе біз сиңа әйтергә дип сүзләрде әзерләдек. Чынлап, шәп, әйдәле әйтеп карагыз. Цирк, Мотоцикл. полицейский. Әле там станция дигәне дә бар. Казанда яңа метро станциясе ачылады тиздән. Ягыз әле ягыз, бергәләп кабатлагыз. Станция. Әти, там цирк көл сүзе бар. Дөрес. Акция, авация. Хәреф дус. Акция, ягъни скидка дигән сүзнең татарчасы ул ташлама була. Менә шуннан да башка сүзләрнең тәрҗемәсе юк, алар алынма сүзләр. Менә монысын белмәгән идем. Башкалар белә микән? Сорашып килим әле. Ц хәрефендә ирәндек, димәк безгә Лайклар. куясы гына калды. Һәм безнең каналга язылыгыз. Бездән цирк бар. Миннән цирк чыкмый. 2 минутта. Арны бөгеп утыра алмыйм. Көлмә. Күзең өчен. Әйдә, үскәч үзеңә карап, әйдә миңа цирк күрсәт әле.